Кичке 9-нчы арта эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында кыскача. Dünya чемпионаты тәмамланды, якты хатирәләре күңелдә калды. Футбол буенча dünya чемпионаты нәтиҗәләре турында Илдар Сафиуллин. Бер сүз җитә. Но что говорит он? Что это такое маржа и маржа туган? Җитештерүчеләр футболкага ни өчен шул сүзне яза һәм аны башкалар ничек кабул итә? Гөлнәсер Кидинова шул хакта. Хәләл акчаларын ала алмыйлар. 120 мең акча түлисе бар Хамалеевның. Ни өчен сөт җыючыларның сатмыш халкына ярты миллион сумлык бурычы бар. Мәсьәләгә Руслан Хусейнов ашыклык кертергә тырышты. Казанда чүпне айырып җыячаклар. Ну, мы готовы. Просто что такого? Это же получается нормально. Беренче махсус контейнерлар нинди районнарда барлыкка киләчәк? Яңалыкны Ләйсан Сабирова өйрәнде. Иң яхшы чемпионат, иң якты хатирәләр калдыра. Россиядә узган халыкара футбол бәйрәме күп кенә күрсәткечләр буенча мундиаль тарихында югары нәтиҗәләре белән аерылып торачак. FIFA президенты 2018 елга әлеге спорт вакыйгасын иң яхшы чара дип белдерде. Мәскәүдә узган финал матчын карарга берничә дәүләт җитәкчесе килгән иде. Франция, Хорватия, Азербайҗан, Казакстан һәм Белоруссиядән Лужники стадионындагы хәлиткеч уенны Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов та тамаша кылды. Әйнде танылган җырчы Аида Гарифуллинаның Рональдиньо ритмында башкарган Калинка җырын тында алмыйча тыңладылар. Чемпионат алдыннан кайсы командаларга зур өметләр багладылар һәм ни өчен бу елгы ярыш көтелмәгән нәтиҗәләргә бай булды. Финал уены һәм футбол бәйрәмендәге иң якты хатирәләр турында Илдар Сафиуллин. Уңышлы һөҗүмнәр генә түгел, һәр куркыныч мизгел саен тамашачы хис кичерешләрен тыеп тора алмый. Бу Казансу буендагы җанатарлар мәйданы. Монда җанатарлар ике зур төркемгә бүленгән. Берәүләр бөтен күңелләрен биреп французларның җиңүенә ышанса, икенчеләре тирә-якны яңгыратып Хорватия җыелма командасы өчен җан ата. Кайсы илдән килүең мөһим түгел, алар уенчыларга рухи көч биреп тора. Только фан-зона, только Казань, только Россия. Главное, чтобы эмоции люди получали. Другие игры можно смотреть дома на диване, но когда это в твоей стране проходит, надо проникаться атмосферой этой всей футбольной. Финал уены трибундагы барлык дәүләт җитәкчеләрен борчылырга мәҗбүр итте. Французлар кискен һөҗүм белән исәпне ачып җибәрә. Хорватлар чынкылеккә бирелмичә көч туплап җавап голы оештырды. Ләкин Франция җыелмасы көндәшләр капасына тагын 3 гол кертә. Монда һөҗүмгә каршы туру мөмкин түгел. Чемпионат алдыннан форазлар төрле булса да көтелмәгән нәтиҗәләргә бай булды. Җанатарларның барлык ышанычын аклаган команда ул әлбәттә Франция футболчылары. Алар оста, көчле уен күрсәтеп, дөнья чемпионатында икенче тапкыр җиңүче булып танылды. Аларга каршы чыгыш ясаган хорватлар бу чемпионатның чын каһарманнары. Капитан Лука Модрич чемпионатның иң алдынгы уенчысы булып таныла. Меңләгән җанатарлар белән бергә Хорватия президенты да һәр уенда стадионга килеп команданы җиңүгә канатландырып торды. Сезгә кунакчылыгыгыз өчен зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Монда искиткеч футбол мөхите хөкем сөрә. Бергәләп бәйрәм итик. Мәскәүдәге финал күптән көтелгән җиңүчене ачыклау гына түгел, голларга бай булган үтә дә каршылыклы, мавыктыргыч ярыш иде. Гадәттә футболда күп очракта 1-2 уңышлы һөҗүм булса, бу юлы Лужники стадионында 6 гол күзәтелде. Нәтиҗә французлар файдасына 4-2. Шулай итеп, алтын кубок 20 елдан соң кабат Франция футболчыларына эләкте. Россиядәге дөнья чемпионаты алдыннан бик күп җанатарлар Алман, Аргентина, Инглиз һәм Португалия футболчыларына зур өметләр баглаган иде. Ләкин иң атаклы футбол йолдызлары Роналдо, Месси, Неймар һәм Салах кебек футболчылар җиңүгә дучар булып өйләренә кайтып китте. Мундиалда россиялеләрнең төркемнән чыгуына да бик шикләнгәннәр иде. Наверное, в оценке лучший чемпионат мира в истории. Мөгаен бу чемпионат тарихында иң яхшысыдыр. Спорт күзлегеннән караганда да футбол ярышы кызыклы булды. Гамәлдәге чемпионның һәм фаворитларның төркем этабыннан ук төшеп калуы сирәк күренеш бит. Бер ай буе бөтен дөньяның игътибар үзәгендә булган чемпионат тәмам. Казансу буендагы әлеге җанатарлар мәйданында да гадәти булмаган тынлык хакимлек итә. Ләкин оннан алган уңай хис кичерешләр һәм якты хатирәләр безнең күңелләрдә әле озак сакланачак. Әлеге вакыйга футболдан ерак булган кешеләрне дә спортка якынайтты һәм бик күпләрнең фикерен уңай якка үзгәртте. Иң мөһиме, Россия һәм шул исәптән Казанда дөнья чемпионатын югары дәрәҗәдә оештыру һәм кунакчылыгы белән бөтен дөньяны таң калдырды. Илдар Сафиуллин
Абдуллин, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Дөнья чемпионнары Казанда кала башкала мэры, команда тренеры Әтәч һәм Эйфель манарасы Казанның Баумун урамында яңа граффити пәйда булды. Сүрәтне без сезнең белән дигән сүзләрдә бизи чемпионат дәвамында шәһәребездә ясалган футбол йолдызлары рәсеме беренче түгел, моңа кадәр Роналду, Месси, Неймар һәм Модрич шәһәр диварларын бизәде. Бу исә халык телендә яңа сынамышта булдырды. Футболчы сүрәте ясалган ил командалары турнирдан төшеп калды. Бу бары Хорватия җыелмасына гына кагылмый, әмма бу юлы инде сынамыш французлар яклы булып чыкты. Яңа дөнья чемпионнарын рәссам Дмитрий Кудинов иҗат итте. Чемпионатка әзерлек күз буяу түгеле Казан дәрәҗәсе һәм үсеше өчен башкарылган зур хезмәт. Бүген мэрияда чемпионатка нәтиҗәләр ясадылар. Татарстан башкаласы иң кунакчыл шәһәрләр өчлегендә. Җанатарларга Казан шундый хуш килгән ки, алар акчасын жәлләми ял иткән уеннар беткәч тә бер атнага кунакка калганнар. Исегезгә төшерик, 3 атна аралыгында башкала 300 мең кунак кабул итә. Аларның тәэсирләре турында Лейсан Сабирова. Килде, күрде һәм мөкибән китте. Казанда футбол җанатарлары күргәннәрне шулай дип сүрәтләп була. Беренче тәэсир вокзаллар да башлана. Чемпионат вакытында аэропортта гына пассажирлар ташкыны 16%-ка арта. Биредә 300 меңнән артык кешегә хезмәт күрсәтәләр. Иң зур делегация Колумбиядан 11 мең кунак. Аларга Казан шундый эши ки, җанатарлар биредә уеннардан соң да бер атнага калып яшияләр. Казань, Россию, Татарстан открыли. Чит ил халкы Казан, Татарстан, Россиянең кунакчыллыгын күрә алды. Чемпионатның иң зур нәтиҗәсе шул. Элек чит ил мәгълүмат чаралары безнең ил турында төрлесен язса, җанатарлар чынбарлыкны күреп, тәэсирләнеп китте. Казанны 36 илдән 300 мең кунак килеп күрә. Аларга бай тәэсирләр Казан казнасына 11 миллиард сум керә. Җанатарлар зонасында гына 100 мең литр сыра эшлә һәм 80 тонна ризык ашала. Бигрәк тә Австралия җанатарлары юмартлык күрсәтә. Ресторанга бер кергәндә 5 мең калдыра. Средний чек он складывается из проживания, питания, Уртача чек яшәү, туклану, экскурсия, сувенирлар алуга киткән чыгымнардан төзелә. Бер кунак Казанда 35-37 мең сум акча туздыра. Сүз уңайыннан Казан кунак кабул итүгә иң әзер шәһәр була. Урам скверларны төзекләндерүдән кала бөтен инфраструктура да бар. Автобус һәм трамвай паркы яңартыла. Это не показуха. Җанатарлар өчен чемпионат бер ай дәвам итсә, без аңа берничә ел әзерләндек. Кайберләр исәпләгәнчә, күз буяу түгел бу, шәһәрнең дәрәҗәсе үсеше өчен зур һәм әһәмиятле эш. Танылу белән Казанның тәҗрибәсе дә үсте. Ул хәзер 2036 елда Олимпия уеннарын кабул итүгә дәва кыла ала. Россиянең Олимпия комитеты президенты моңа ышана. Лейсан Сабирова, Андерсон Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Бу искиткеч уеннар иде. Бүген Дональд Трамп Владимир Путинны шәхсән үзе котлады. Америка Кушма Штатлары президенты футбол буенча дөнья чемпионатын оештыру һәм уздыру дәрәҗәсен югары бәйли. Президент әфәнде, беренче эш итеп сезне барысы да билгеләп үткәнчә, тарихта иң яхшы чемпионат белән тәбрик итәсем килә, ди Трамп Путин белән Хельсинкида узган очрашуында. Казан Олимпиада үткәрергә әзер. Бу хакта бүген матбугат конференциясендә Татарстанның спорт министры Владимир Леонов хәбәр итте. Ул мундиалгә нәтиҗәләр ясады. Казанның төрле ярышлар оештыру тәҗрибәсе булуында искәртте. Башкалада Олимпия уеннарын үткәрергә барлык шартларда тудырылган. Казанның футбол тарихына керүен билгеләп үтте. Нәкъ Казан аренада беренче тапкыр видео кабатлау системасы да кулланыла. Футболчыларның сүрәтләрен ясау да Казанда башланды. Владимир Леонов Татарстанның көч структураларына рәхмәтен белдерде. Чемпионат вакытында бер җитди хукук бузуда теркәлмәгән. Мир понял, что в эту страну надо ехать. Бар дөнья Россиягә килергә кирәк икәнлеген төшенде. Монда вакытны яхшы үткәрергә мөмкин. Бездә тәрбияле, ачык, кунакчыл кешеләр яши. Үзебездә булган бар нәрсә белән дә уртаклашырга әзербез. 210 мең сәгать бу волонтерларның мундиаль барышындагы эш сәгате күләме. Нәкъ менә аларның тырыш хезмәте белән туристлар чемпионат вакытында үзләрен өйдәге кебек хис итә. Владимир Путин һәм ФИФА президенты яшьләргә эшчәнлекләре өчен рәхмәтләрен җиткерә. Һәм финал көнендә исә 100 иң актив Татарстан волонтеры да республика җитәкчелегеннән рәхмәт хатлары алды. Бер ай буе фанатларга булышучылар белән хәбәрчеләребез аралашып кайтты. Чемпионат вакытында әлеге егет һәм кызлар тәүлек әйләнәсе җанатарларга ярдәм итә. Соңгы уен, соңгы эш көне булса да, аларның кәефләре күтәренке. Ольга волонтерлар хәрәкәтенә 7 ел элек кушылган, әмма әлегә кадәр мондый мөһим чараларда катнашканы булмый. Чемпионат вакытында меңләгән кеше белән таныша, җанатарлар фестивалендә туклануны оештыру өчен җавап биргән. Кунакларның үз-үзен тотышы Ольгада соклану ята. Очень культурная и чистоплотные люди. Европадан килүчеләр бик тәрбияле, чисталык яраталар. Кулларыннан берәр чүп төшеп китсә, иренмичә иелеп алалар, чүп савытына ташлыйлар.
Ә менә Нина өчен мондый масштаблы чараларда катнашу беренчесе түгел. Волонтер булып инде 2009 елдан бирле эшли. Студентлар язы, универсиада, спортның су төрләре буенча дөнья чемпионаты, конфедерация кубогы. Чемпионатта исә тагында җаваплы хезмәт итүләгәннәр. Быел ул волонтерлар белән эшләү буенча өлкән менеджер. Проектлар бик күп, волонтерларны ел дәвамында җыябыз һәм алар өчен дәресләр үткәрәбез. Волонтерларны котларга Татарстанның яшьләр эшләре министры да килгән. Сезнең ярдәм республикага киләчәктә дә кирәк булачак ди ул. Бары сезнең хезмәт белән чемпионат шундый күтәренке рухта үтте. Казанны кунакчыл башкалай итеп танытучылар да сез. Барысы өчен дә зур рәхмәт. Чемпионатта барлыгы 15 мең волонтер катнашкан. Иң яшенә бу көннәрдә 16 тула, ә иң олысына 79. Яшь аермалары шактый зур булса да, бу көннәрдә максатлары уртак иде. Ройлә Вәлиуллина, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Чемпионат узды һәм ул илдә төрле милләт ил вәкилләре арасында толерант мөнәсәбәт булуын тагын бер тапкыр раслады. Шул ук вакытта сатуга чыккан язылу футболкалар җәмәгатьчелектә каршылыклы фикерләр уятты. Кием түшенә марҗа һәм марҗа түгел дип язылган. Бу сүзләрне кайберәүләр рус хатын-кызларын кимсетү дип кабул итә. Футболкаларда барлыкка килгән яңа сүз брендны рекламалау алымы яисә сүзнең мәгънәсенә төшенмичә башка милләт халкын түбәнсетүме? Бу хакта Гөлнас Сайфетдинова. Язулысы да, рәсемлесе дә җитәрлек киемдәге сурәтләр аша үзеңне таныту, фикерләреңне җиткерү инде гадәти күренешкә әйләнде. Чамак хисен генә онытмау мөһим. Мин шундый, мин тегенди, хәзер очень модно хэштег белән дә язырга, без аларны ясамыйбыз. Нравственные отношения без, конечно, придерживаемся аларны. Интернетта зур шау-шу тудырган футболкаларның рекламасы. Кызлар кайсы милләттәндер билгесез, түшләренә марҗа һәм марҗа түгел дип язылган. Милләтләр арасында каршылык тудыра дип футболка чыгаручы брендка шелтә сүзләрен яңгыраталар. Казанлыларның моңа карата фикере төрле. Но түгел инде ул. Алай дип, что это такое маржа и маржа түгел. Миңа ошамый, алай дип язу. Кимсетә, конечно, маржа дигән сүз үзенчә теге матур ишетелми бит ул. Шуңа күрә анчыктыр булса, икенче төрлечә булырга тиеш. Белмим, миңа бу кимсетү сүзе түгел, маржа дигән, маржа түгел. Урыс түгел. Ну, кебек. Лично мне не принципиально абсолютно. Шәхсән мин бу сүзгә битараф. Кемнедер кимсетә икән инде, алай дип язмаска кирәк булгандыр. Название маржа, я считаю, все-таки обидно. Маржа сүзе кимсетә. Минем ирем татар, мине алай дип дәшүләрен теләмәс идем. Сораштырган рус хатын-кызлары маржа сүзенең мәгънәсен бездән кире сорамады. Беләләр. Күп очрый торган исемне үзгәртеп барлыкка килгән ул. Татарлар еш кына Мария сүзен ишеткәнгә күрәсең, аны татар теленә җайлаштырып, маржа дип атай башлаганнар. Кемнәрдер үзләренең футболкаларына маржа яисә маржа түгел дигән сүзләрне язалар икән. Мин моны кабул итә алмыйм. Чөнки маржа дигән вакытта ул барыбер бүгенге көндә күпме дәрәҗәдә рус милләтенә булган кешене кимсетү аспектында кулланыла. Җитештерүчеләр ни өчен шундый язу кулланырга булган? Алар ниндидер аңлатма бирүдән баш тартты. Мондый шау-шу уяткан чираклар беренчесе түгел инде. Бедный еврей шоколадлы абамка туңдырмаларының да яман аты чыккан иде. Колакка ятышсыз атамалар компания исеменә тап төшерә генә түгел, закон боза. Федеральный закон о рекламе еще никто не отменял. Реклама турындагы федераль законны бетермәделәр бит. Реклама ягыннан никадәр отышлы булса да, бер генә язылган сүз дә башкаларны кимсетергә тиеш түгел. Хәзерге күренешләр социаль ризасызлыкка китерә. Реклама артыннан куып әдәп, әхлак кагыйдәләрен онытырга ярамый бит. Интернеттагы шау-шу тәэсир иттеме, алып бетергәннәрдерме? Футболкалар сатуда инде юк. Шулай да уйланырга җирлек кала. Әйткән сүз аткан ук диләр бит. Гөлнас Сайфетдинова, Мирза Алишев, Яңа Гасыр каналы. Хәләл акчаларын ала алмыйлар. Апас районының Сатмыш авылында яшәүчеләр бер ел элек тапшырган сөт өчен акчаларын хәзерге көнгә кадәр күргәннәре юк. Халыкка бурыч ярты миллионнан артып киткән, төп кереме сөттән булган халык кая гына мөрәҗәгать итеп карамый. Тик барысы да файдасыз. Ни өчен Сатмышлылар шундый хәлдә калган соң, мәсьәләгә ачыклык кертү максатыннан хәбәрчебез Руслан Хөснетдинов Апас районына юл тотты. Иртәнге сөтебез шушы безнең. Хуҗалыкка да сатабыз, шунда без кирәк вакытта кирәк. Валентина Сабирова гомер буе колхозда сыер савучы булып эшләгән, лаеклы ялга чыккач та маллар асрарга була, терлекләр сатып ала. Сөтне күп еллар дәвамында авылдан килеп җыючыларга тапшырган, узган ел көтелмәгән күңелсезлеккә юлыга. Якынча 1 миллион гына 8307 литр сөт. 120 мең акча түлисе бар Хамалеевның. Менә былтыргы 17 елның июньнән
июнь, июль, август, сентябрь айлары үшін. 8 кешенең 1 ел элек тапшырган сөт акчаларын бүгенгә кадәр күргәннәре юк. Бу нигездә Сатмыш һәм Шыгай авылы кешеләре Фәрит Салаховның гына 100 меңнән артык аласы бар. Хәзер сыерларга нинди акчага терлек азыгын әзерләргә дип борчыла. Bir жылга мин 30 килтә печән сатып алам. 1200 сумнан 1 килтәне. 6 тонна җирне сатып алам. 6 сумнан 7 сумнан. Менә шуны исәпләсәгез, күпме сумма хайванга ризык хәстәрләргә кирәк. Халыктан сөтне Каратунда яшәүче Әминә Камалиева җыйган 2017 елга кадәр акчаларны вакытында алганнар. Хәзер бары тик сүздә генә кала диләр. Менә безнең җаннан үтеп китә бит, мин теге авыл башында торам. Малайлар белән туктатып сөйләштек, малае белән жарар диде, һаман бирәм ди, бирмәде. Сатмыш авылы халкы 2017 елның ахырыннан башлап сөтне бөтенләй башка кешегә тапшыра. Хәзерге вакытта аның литрын 11 сумнан сатып алалар һәм акчалар белән бернинди проблема килеп чыкканы юк. Ләкин халыкның аңа кадәр тапшырган сөтләре өчен акча алмаганга эшләре пыша, бер сыер асрар өчен генә никадәр хезмәт һәм тырышлык кирәк диләр. Сатмыш авыл советы башлыгы вазифасын вакытлыча башкаручы Рауилә Сибгатова проблемадан хәбәрдар. 8 кеше була ул безнең. Общий сумма 514 меңдә 784. Менә договоры булмау сәбәпле аларның бүгенге көндә бу проблема килеп чыкканда. Договорлары булса, кагаз булса, кулда документ. Аларның бүгенге көндә менә шушы ситуация калмаган булырлар иде. Элеккеге авыл советы рәисе халыкка килешү төзәргә кирәклеген берничә тапкыр искәрткән идем ди. Дөньяга белмәгән инде бит халык жара диләр дә нимә тизмәләр договорны. Барлык сорауларга ачыклык кертү максатыннан Каратунга юл тотабыз Әминә Камалиева яшәгән фатирга. Здравствуйте. Амина? Первая же квартира Камалиева? Нет. А где Камалиева живет? Не знаю. Первая же у вас квартира? Не знаю. Это первая квартира? Нет. Әллә намусу янды берничә минут үтүгә Әминә Камалиева безнең янга урамга үзе чыкты. Сатмыш халкы сөт акчаларын кайчан алачак? Сорауны турыдан-туры аңа юллыйбыз. Вамин 541 мең должен. Вамин бирсен мен шул акчаны. Мен все бөтенсен расчет ясыйм. Әгәр дә вамин бирмәй икән, мен бер тиен дә расчет ясый алмыйм. Апас районы прокуратурасы сөт җыючы белән хуҗалыклар арасында тикшерү уздыра алмаган. Ведомство халыкны судка барырга киңәш итә. 13 марта 2018 года. Бу елның 13 мартында Сатмыш авылы халкының зарын кабул иттек. Сүз хукук бузу турында бара. Прокуратура тарафыннан аларга үзләре мөстәкыйль рәвештә әлеге мәсьәлә буенча судка мөрәҗәгать итә алулар турында җавап бирелде. Сатмышлар ахыргача көрәшмәкче. Алар хәзер район судына документлар әзерләй. Апас районнан Руслан Хусайнов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз салдагы минутларда. Бүтін дөньядан акыллы башлар Татарстанга җыелды. 7нче тапкыр оештырылучы җәйге кампус ничек башланып китә һәм 10 көн дәвамында яшьләр ничек белем алачак. Иннополистан Айзат Шаймарданов. Казанда чүпне айрып җыячаклар. Мы готовы. Просто что такого? Это же получается нормально. Беренче махсус контейнерлар нинди районнарда барлыкка киләчәк? Яңалыкны Ләйсан Сабирова өйрәнде. Татарстан үзен ничек таныта алды? Хәләл туризмны үстерергән нәрсә комачаулый һәм якын киләчәктә иң мөһим һөнәрләр нинди булачак? Җир шарының 35 иленнән килгән 200 яшь акыллы баш Татарстан президенты һәм башка кунакларга шундый сораулар бирде. Иннополиста 7нче җәйге кампус башланып китте. 10 көн дәвамында алар яңа белемнәр, идеяләр туплаячак. Яшьләр нинди өметләр белән килгән соң бу хакта Айзат Шаймарданов. Огромная ниша, где культура, там спорт, можно зарабатывать деньги. Рөстәм Миннехановка иң күп бирелгән сораулар нәкъ туризмга бәйле иде. Җир шарының төрле почмакларыннан җыелган яшьләр яшермәй. Татарстанны бүген бөтен дөньяда беләләр. Из событийных вот таких значимых мероприятий рассказать о себе, показать себя очень сложно. Поэтому вот смотрите, с 3 объекта вот у нас первый объект 2002, за последние 5 лет мы получили 2 объекта, которые входят в список исторического наследия ЮНЕСКО. Тагын бер сорау хәләл туризм турында. Татарстан өчен бу әле яңа юнәлеш. Готовы ли мы к тому, чтобы принимать туристов из мусульманских стран и особенно таких ортодоксальных, как страны Персидского залива? К сожалению, мы еще не совсем готовы. Возможности у республики есть, но мы должны создать инфраструктуру. И мы этим будем заниматься. И халяльный туризм, и халяльная медицина,
и халяльное образование. Әлеге сорауларның барысы да инглиз теленә тәрҗемә ителеп барды. Быелгы җәйге кампуста 35 илдән Америка Кушма Штатлары, Латин Америкасы, Европа һәм Африка дәүләтләреннән барлыгы 214 кеше килгән. Яшьләр киңрәк тә уйлый, ихласрак та менә бу кыз киләчәктәге иң мөһим һөнәрләрне сорады. Какие топ-5 специальностей будут востребованы в России в ближайшее время, по вашему мнению? На этот вопрос ответить нельзя. Самые востребованы те специальности, которых нет. Җәйге кампуста катнашучыларны әле 10 көн дәвамында 50 белгеч белән очрашулар көтә. Бу Россия һәм чит илләрдән килгән экспертлар булачак. Шулар арасында Disney, Союз мультфильм вәкилләре, алар яшьләргә лекцияләрдә укыячак. Дөнья бүгенге цифрлашу чорында якыная бара. Мин үзем эшмәкәрлек буенча укыдым. Шуңа да бу кампуста үземә яңа белем, идеялар алырмын дип уйлыйм. Безнең Болгариядә дә лидерлар әзерләүче мәктәп бар. Шуңа да монда ничек алдынгы яшьләрне әзерләүне күрергә теләп килдем. Ахырдан исә хезмәттәшлек турында сөйләшү Татарстан белән Россия президенты каршындагы Россия халык хуҗалыгы һәм дәүләт идарәсе академиясе арасында килешү төзелде. Җәйге кампус Иннополиста башланса да, ләкин ул башка урында дәвам итәчәк. Елдагы ишә Казан Свияга таушу үзәгендә. Шунда ял итү урынында яшьләр 10 көн дәвамында төрле белгечләрдән мастер-класслар алачак һәм дә үзләренең яңа төрле инновацион проектларын тәкъдим итә алачак. Иннополистан Айза Шаймарданов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Зәй елгасы кабат үле балык белән тулы. Сулыктагы вак һәм урта зурлыктагы балыкларны беренче булып балыкчылар күреп ала. Экологларны да алар чакыра. Балыкның кырылу сәбәпләре алдагы материалда. Пахнет уже. Уже, да, пахнет? Зәй елгасындагы балыкларны күрергә теләсәң, кармак яки ятмә дә кирәкми, елга өстеннән үзләре үк агып киләләр. Мондый куркыныч күренеш балыкчыларны борчуга салган. Находимся вот чуть ниже Каинлов. Менелар монда төрлесеннән, ваклары да, зурлары да бар. Исән калганнары яр читенәрәк чыгарга тырыша. Кислород җитми ахры. Су өстендә ниндидер күбек җыелган. Башка балыкчылар кебек үк Илфат Хәсәнов та бүген кулына кармак урынына телефон тоткан. Әлеге котышкыч күренешне камерага төшереп интернетка куйган. Хәбәрләрнең берсе экологларга да барып җиткән. Алар исә Зәй елгасына үз белгечләрен җибәрә. Ну, ущерб. В любом случае. Балыкларны санап булмый бит. Алар төптә, әмма килгән зыян сизелерлек. Балыклар ни өчен үлә? Халык аптырашта, су күп, агым көчле, һавада артык эссе дип әйтеп булмый. Эш табигать күренешләрендә түгел дигән фикердә экологлар. Шуңа да елга суын тикшертергә лабораториягә җибәргәннәр. Суга анализ ясаган арада ветеринарлар балыкларны тикшерәчәк. Браконьерлар гаеплеме, әллә инде суның химик составында нәрсәдә булса бармы? Сәбәпләрен соңрак хәбәр итәргә шандыралар. Түбән Кама телевидениесе белән Гүзәл Әлимова, Раиля Вәлиуллина, Яңа Гасыр каналы. Казанда шүпчәрне айырып җыя башлыйлар. Тәҗрибә мәйданы итеп авиатөзелеш районы сайлап алынган. Әлегә шүп коры, юеш һәм куркыныч калдыкларга бүленеп җыелачак. Яңа тәртип инде 1 августтан кертелә. Башкала халкы өчен бу яңалык түгел. Һәр 3нче ишек алдында пластик шешәләрне айырып җыялар. Әмма әлегә 1% калдык кына эшкәртелә. Казанлылар моңа әзерме? Яңалыкны Лейсан Сабирова да өйрәнде. Побежимов урамындагы бу йортта яшәүчеләр шүпне әлегә бер пакетта гына чыгара. Азык калдыклары да, каты көңкүр шүпләре дә, лампочка һәм батарейкалар да шунда. 1 августтан бу контейнерларны сары һәм сыры савытлар алмаштырачак. Сарысы кыры калдыкларга исәпләнгән. Анда кагаз һәм шешәләрне ташларга мөмкин булачак. Сырысы юеш калдыклар нигездә туклану продуктларына исәпләнгән. Яңа тәртип авиатөзелеш районының 109 мәйданына кертелә. 10 урында эко-боксларда кую корылган. Анда батарейка, лампочкалар кебек куркыныч калдыклар җыелачак. Кайда нәрсә ташлыйсы, шул контейнерларда татарча, русча языла. Ишек алларында да мәгълүмат урнаштыру корылган. Готовы, почему бы не собирать? Мне кажется, места нету. Шүпне җыярга урын юк бит инде. Айырып җыйсалар эшкәртеп булыр иде. Планда кыры калдыкларны, шүпләрне төрләргә бүлү станцияларына азатып, аннан эшкәртү. Сыры контейнерлардагы шүпләр полигоннарга күмеләчәк. Куркыныч калдыклар шулай ук эшкәртелер өчен махсус предприятиеләргә сатыла. Это уже не просто отдельный объект. Бу зур проект. Иң мөһиме кирәклеген халыкка аңлату. Нәтиҗәсе шуңа бәйле булачак. Аны аңламаучылар да чырар билгеле. Хәбәрдар кешеләргә дә җиңел булмас. Әлегә бер район идарә компаниясе белән чикләнсәк, алга таба проект киңәячәк. Әлегә Казанда нибары 1% шүп кенә икенче тапкыр эшкәртүгә китә. Һәр 3нче ишек алдында полиэтилен шешәләр айырып җыела. Шулай ук 40 пунктта шүп җыю оештырылган. Домах наиболее полно оснащенных. Бу тәҗрибәне йорт эчендә калдыклар ташлау өчен трубалар булмаган урыннарда куллану тышлырак. Авиатөзелеш районында шүп контейнерга чыгарыла. Шуңа оннан башладык. Казан буенча бу тәртип 2019 елда кертелергә тиеш. Шүпчарны җыю, эшкәртү белән шөгыльләнәчәк төбәк оператор эшли башлаганчыга кадәр. Шушы берничә айда тәҗрибә үз нәтиҗәсен күрсәтәчәк. Лейсан Сабирова, Андерсон Тальцев, Яңа Гасыр каналы.
Müslümanlar Bulgarga kile İslam dinin kabul etüge 1129 yıl şuşun aydan beri de 19'undan 21 iyulga kadar izgi Bulgar jiyini uzashaq. Rossiyanın türlü tübeklerinden hem şit illerden kelgen minglegen Müslüman anda namaz oku hem vagazlar tınlaudan tış türlü maydançıklarda fikir alışalı. Irteden kişke kadar көргәзмәләрдә эшли узган ел Bulgar jiyini vaqtında İslam Akademiyasi açılsa, bu yıl tağın 3 muzey эшли башлар дип көтелә. Bulgarga бару өчен һәр мөхтәсибәткә автобусларда биреләчәк. Моның өчен районнардагы үзәк мәчетләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Һәрбер мәчет 2 кешене алып бара ала. Автобуслар исә иртәнге 4-тә Bulgar җиренә кузгала. Мулла Хасан Абдуллин хөрмәтенә музей һәм яңартылган чишмә ачылды. Арча районы Сикертән авылында бер көндә 2 шатлыклы вакыйга. Хәзер арчалылар 100 еллык салада агарту эшләрен алып барган дин эшлеклесе рухына дуга кыла, экспонатлар белән дә танышала. Чишмәнең сихәтле суын Сикертәнлеләр кыш көнендә авыз итәчәк. Сикертәндә шишмәне зурла баштылар. Гармунда борынгы көйләрне уйныйлар, ә яшьләр бии ук башлады. Аксакаллар теләк тели. Саф шишмәне рәсми рәвештә ачканнан соң халык суны авыз итәргә агыла. Шишмә безнең җир астыннан тиеп чыкканнан инде кеше хезмәт иткән. Менә аны яңарттык, аңа яңадан көч истәдек. Ул әле Алла бирсә, бездән калган буыннарга дагы үзенең шифалы сулары белән ярдәм итер. Бик матур авыл. Моның ул тирәләрне бөтенләй урман баскан иде. Кыш көне өмәләр ясап без монда Шайдулайман шиштырып йөрде инде. Аны казан асып ашарга пешереп тора, өмә ясап без кыш буе урман кистек монда. Шуннан соң менә шушындай матур итеп төзеп куйдылар. Хәзер Сикертәндә Хасан Абдуллин хөрмәтенә ачылган музей да барлыкка килде. Ул 1919-1944 елларда авылда агарту эшләре алып барган дин сабаклары укыткан. Аны хөрмәтләгәнгә аеруча туганнары шатлана. Аннар бик күп безнең. Һәрберебезнең менә шунда оныкшыклар кайтты бу юлсы. Бик зур бәйрәм бездә менә. Бу нигезен саклап калу безнең өчен бик зур вакыйга. Һәр вакытта да муллаларга ул вакытта бәйләнгәннәр. Мин мулла түгел, мин рухани дигән. Мин тәрбия кылучы халыкны, укытучы дигән. Менә Аллаһның рәхмәте шушы сәбәпле ул бер кая Себергә дә кулмыйчы, үзенең авылында хезмәт кылып, шушында вафат булып, Сикертән зиратына җирләнә. Бәйрәм урамда табын янында тәмамланды. Арча районыннан Руслан Хусаинов, Әмир Залишев, Яңа гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде, уңышлар сезгә һәм Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Хватит мечтать! В автоцентре Марка пора покупать! Только до конца июля японский Datsun Ondo всего за 359 тысяч рублей. 4 пятерки, 3 семерки. Уважаемые абитуриенты, Казанский государственный аграрный университет объявляет прием документов на очную и заочную формы обучения. Ждешь скидок? Спеши в автоцентр Марка Nissan на Чуйкова. Там Nissan Almera от 545 тысяч рублей. Звони 4 пятерки, 3 единицы. Российский исламский институт продолжает набор по следующим направлениям подготовки: теология, лингвистика, экономика, журналистика. Время жарких предложений в Азинавто. Только в июле автомобили «Лада» с выгодой до 155 тысяч рублей. Успейте совершить выгодную покупку на особых условиях. Азинавто, Минская 1, телефон 512 12 12. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы. Тапшыру башында сезнең өчен файдалы мәгълүмат. Сыйфатлы һәм арзан аш белән сөйләсезме? Данил Майстер моны чынга ашырыр. Июль айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Майстер, Казан, Восстание урам 23-нче йорт. Телефон 267-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк чыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда яңгыр яучак, температура 27 градус жылы. Төньяк чыгышта Түбән Кама Актаныш Алабугада яңгыр көтелә 29 градус. Төньякта Минзәлә, Әгерче Менделеевскида урыны белән генә яңгыр яучак 29 градус жылы. Төньяк көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта бераз яңгырлы, температура 29 градус. Көньяк көнбатышта Болгар, Бош, Прәлидә яңгыр булу ихтимал 28 градус жылы. Үзәктә Чистай, Нурлат, Аксубайда синоптиклар яңгыр вәгъдә итә 28 градуска кадәр жылы булачак. Алда көннәрдә температуралар бераз гына түбәнәя, яңгырлар дәвам итәчәк.
Башкалабыз Казанда 28 градустан 30 градуска кадәр жылы. Шулай ук яңгыр көтелә. Көньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 57%. Магнит дулкыны көтелми. Әлеге сәгатькә менә шулар. Сезне һава торышы белән Альбина Шахапова таныштырды. Исәнлектә күрешик. Сау булыгыз.